яраткан антиваксерларым. Чиркәү һәм мәчетнең тәсире минималь булырга тиеш. Анда бөтен дөньяга таралган шул кыздырган суган һәм сарымсак исе үземнең бик шундый юка буз өстендә йөргәнемне чамалыйм. Сәлам, бу Лимон, мин гүзәл һәм бу чыгарылышта без яңадан инде 1001 код QR-кодлар, адекват түгел кешеләр һәм РПЦ белән интим товарлар кибетләре арасында нинди бәйләнеш булуы турында сөйләшербез. Ә хәзер мөһим искәрмә, видеоны карар алдыннан лайк куярга онытмагыз, ошамаса сез теләсә кайсы вакытта алып куя аласыз. Һәм хәбәрләр барышында хәбәрләргә үзегезнең фикерләрне язып барырга, әлеге видеоны дусларыгызга җибәрергә һәм каналга язылырга онытмагыз. Бу бик мөһим. Киттек. Ташкентта бер хатын-кыз зоопаркта үзенең 3 яшьлек кызын аю вольерына төшереп җибәргән. Дөресрәге, өстән аткан инде ул аны. Кыз вольерга килеп төшкәннән соң Зузу исемле аю аның янына килеп иснәнеп карый, әмма китеп бара. Шуларда зоопарк хезмәткәрләре кыз янына кереп, аю янына кереп, дөресрәге, аюны аерым читлеккә күчергәннән соң кызга ярдәмгә киләләр, аны реабилитациягә озаталар. 5 метр биеклектән Йығылып төшкәнлектән кызның баш миендә ачык җәрәхәт, баш мие сөягендә ачык җәрәхәт һәм хәзер ул табиблар кулында. Әлеге хатын-кызны шул көндә үк кулга алалар һәм аңа үтерүгә омтылыш маддәсе буенча 15 елдан 25 елга кадәр колония яный. Аннан сораштырганнар һәм ул әлеге үзенең гамәлендә үзенең гаепле икәнен ачыктан-ачык әйткән, моны махсус эшләвен әйткән. Аның сүзләренчә, ул хәзер кыен финанс хәлендә. Ире Россияга акча эшләргә дип киткән, хатынының кулында 2 кечкенә баланы калдырып, әмма акча җибәрмәгән. Хатын хәзер үзенең депрессив халәттә булуын әйтә, шуңа күрә үзенең иренә үч итәр өчен ул менә шушы гамәлне эшләргә булган, зоопаркка махсус шуны эшләр өчен барган булган. Әлбәттә, бу хатын-кызның әлеге гамәленә бернинди аклау юк. Тик шул ук вакытта мин бу хатын-кызның шундый психикасында, моны патология дип әйтергә буладыр инде, шундый гамәлгә барган кешене, патология барлыгын белә торып, рухи сәламәтлегендә шундый какшаулар барлыгын белә торып, моны чамалый торып, 2 кечкенә баланы кулында калдырып киткән ир-ат та бу вакыйга өчен җаваплы дип саныйм. Һәм әлеге үзенең кызын вольерга аткан хатын-кыз гына түгел, ә аның ире дә җаваплылыкка тартылырга тиеш. Һәм шушындый хәбәрләрне укыгач, Россиядә гаилә корыр алдыннан имтихан системасы булдырылса, ничек яхшы булыр иде дип уйлый башлыйсың. Тик шул ук вакытта шундый каршы сорау барлыкка килә. Пычагымамы инде ул дәүләткә кешеләрнең гаилә корыр алдыннан имтихан бирү пычагымамы дәүләткә гаилә кору процессын катлаулаштыру. Чөнки былай да инде соңгы елларда мин бу турыда сүз уңайнан TikTokта сөйләгән идем. TikTokта шулай ук мин бар. Мин анда барлыкка килдем. Анда YouTube'та булмаган хәбәрләр турында да сөйлим, фикерләремне белдерәм. Күрмәгән булсагыз кирип карагыз. Кыскасы, кешеләр соңгы елларда яшьләр соңрак гаилә кора башладылар. Өйләнешү яше артканнан арта бара. Мин моны яхшы тенденция дип саныйм. Шундый хәл була торып та, дәүләт тагын имтихан системасы да кертсә, аны гаилә кору процессын катлаулаштырса, кем аннары салым түли, кем эшче куллар тудыра, тәрбияли һәм үстерә. Кыскасы, ит булмый дигән сүз бик грубы итеп әйткән чакта инде. Шушы темадан бераз читкә китү була инде, бик нык читкә китү була, тик шулай да яңадан кабатлап әйтәсе килә. Минем әйтә торган сүзем инде ул. Әгәр дә сез үзегезнең ниндидер авыр халәттә итеп тоясыз икән, рухи сәламәтлегегезнең какшавын тоясыз икән, якыннарыгызга мөрәҗәгать итүдән ояласыз яки куркасыз икән, белгечкә мөрәҗәгать итүдән курыкмагыз, зинһар өчен. Әлбәттә, кемдер моны кыйбатлы дип әйтергә мөмкин, тик шул вакытта түләүсез хезмәт күрсәтә торган онлайн һәм офлайн аноним үзәкләр дә бар, психологик ярдәм үзәкләре. Психологка бару, аннан ярдәм сорау, куркыныч һәм оят түгел. Аллага шөкер, соңгы елларда моның белән кызыксынучылар арта бара. Шуңа күрә зинһар өчен үзегезне иң беренче чиратта үзегез кайгыртыгыз. Башта үзегез белән бәхетле, бу очракта бәхетне мин ниндидер абсолют нокта буларак белгиләмим. Үзегез белән тыныч һәм бәхетле яшәргә өйрәнгәннән соң сез икенче кеше белән дә бәхетле була алачаксыз. Шундый цитаты великих булды инде бу. Һәм әйе, безнең хәзер яраталар бит инде шундый психология белән кызыксынучыларны, үзенең авыр халәте турында ачыктан-ачык сөйләгән кешеләрне нытиклар, татарча әйтеп әйтсәк, җылаклар дип әйтергә. Әмма минемчә,
үзеңнең проблемаларыңны, кыенлыкларны үз ишеңә яшереп, җыеп яшәүгә караганда, җылак булуың 1000 мәртәбә яхшырак. Сез нәрсә уйлыйсыз бу турыда? Фикерләрегезне языгыз. Алдагы чыгарылышларның берсендә урамда сугба итләрнең кешеләргә соңгы вакытта еш ташлану очраклары турында сөйләгән идем һәм хөкүмәтнең моңа бәйле бер нәрсә эшләмәве турында фикерләшкән идек. Һәм менә хөкүмәт бер нәрсә эшләми, менә ниндидер живодерлар өчен бу шундый яхшы мөмкинлек булып чыккан, чөнки менә күптән түгел генә Лоеш районында билгесезләр ферма территориясында яшәгән сукбай этләрне үтергәннәр. Үтергәннәр дигәндә кешеләргә ташланган ниндидер агрессия күрсәткән этләрне килеп атып үтерү, аларны юклату турында сүз бармый. Монда ферма хезмәткәрләре сүзләренчә, ул этләр беркемгә бернинди зыян салмаганнар, алар тыныч кына яшәгәннәр. Кемнәрдер билгесез кешеләр килеп, аларны терәп атканнар, артларыннан снегоход белән куып биргәннәр, кыскасы җафалаганнар, снегоход белән таптатып йөргәннәр берничә кат. Монда җафалау һәм җафалаудан ләззәт алу турында сүз бара. Бу ситуацияның никадәр катлаулы булуы турында инде 1000дә 1 кат әйттем буга инде, тик бу ситуациядә, мондый хәлләрдә бары тик кеше гаепле. Кеше дигәндә мин күз алдында тотам бер яктан дәүләтне, менә шундый живодерларга бернинди җитди, реаль җәза билгеләмәүче дәүләт турында, айрым кешеләр дигәндә мин бала сорады дип кенә эт алып, аннан соң нәрсәдер ошамый башлагач чыгарып ату очраклары, этне стерилизовать, кастрировать итәсе урынга, аннары балалары туганнан соң чыгарып ату, үтерү яки урамга җибәрү очраклары турында сүз бара. Кыскасы, монда ике якта да гаеп зур. Әмма менә монда хөкүмәт бер нәрсә эшләмәгәнлек аркасында менә шундый живодерлык очракларын аклаучы кешеләр арта бара. Чөнки шундый хәбәрләр астында комментарийларны кирип укысаң, кутың оча, кешеләрнең шулай кирәк, урамда этләр йөрергә тиеш түгел, аларны үтерергә, аларны юк итәргә кирәк дигән кешеләрнең язулары. Ягъни бу иҗтимагый фикер үзгәрә бара дигән сүз, хөкүмәт мондый хәлләргә күз йома башлагач. Һәм бер яктан мин уйлыйм, менә мондый берләрне мин сөйләп утырудан нәрсә дә булса үзгәрәме? Һәм гомумән бөтен хәбәрләргә бәйле уйлыйм инде мин аны. Мин сөйлим, шуннан нәрсә, кемдер ишетте, моны күрде, бер нәрсә үзгәртәме бу дип уйлыйм. Бу сорау җавапсыз күп очракта, җавапсыз кала. Менә бу ситуациядә менә шундый куркыныч, патология, бу психик яктан сәламәт кеше түгел дигән сүз. Хайванны җәберләүдән ләззәт алган кеше, ул психик яктан сәламәт түгел дигән сүз. Менә шундый ситуациялар турында күпләп сөйләү, иҗтимагый резонанс куптару әлеге кешеләрнең чын, реаль, җитди җәза алу шансларын арттыра. Шуңа күрә генә булса да сөйләргә кирәк дип саныйм. Тик бу очракта мине шул кадәр куркыта, бу кешеләрнең бит гаиләләре бар, аларның эшләре бар. Алар менә күз алдыгызга китерегез, иртә белән эшкә чыгып китәләр, кич белән кайталар. Балаларын кочаклый торганнардыр инде, алар хатыны белән чәй эчәләрдер, ниндидер дөнья хәлләрен сөйләшәләрдер. Һәм шушы кешеләр урамда гади кешеләрдән бер нәрсә белән дә аерылмыйлар. Аерылырга тиеш бу җинаятьчеләр. Һәм минем күз алдымда хайванны җәберләүдән ләззәт алу белән кешене җәберләүдән ләззәт алу арасында бөтенләй бернинди аерма да юк. Һәм алар да кеше үтерүчеләр җәза алган кебек, хайванны җәзалап үтерүче дә җәза алырга тиеш. Сез ни уйлыйсыз бу турыда? Аклыйсыздыр дип уйлам мин мондый гамәлләрне. Тик шул ук вакытта икенче якны да мин аңлыйм. Этләр агрессив булалар күп очракта. Сезнең мондый ситуация белән очрашканыгыз бармы? Фикерегезне үзгәрттеме ул? Бәлки якыннарыгызның, туганнарыгыз мондый хәлгә эләккәне бардыр. Кыскасы, нәрсә уйлыйсыз бу турыда? Бик катлаулы һәм четерекле тема, языгыз фикерләрегезне. Бу чыгарылыш шундый катлаулы, башына авырттыра торган, авыр темалар белән башланып китте. Хәзер бераз җиңелрәк темага күчәбез. Хәтта кем белә аның җиңел икәнен, бәлки тагы да катлаулырак темадыр әле ул. Сүз РПЦ турында. РПЦ, ягъни Рус православ чиркәве, зурлар өчен интим товарлар кибетләрен тыярга тәкъдим иткән. Монда РПЦ тулайым үзе тәкъдим итмәгән, моны аның бер әгъзасы митрополит Иларион тәкъдим иткән. Аның сүзләренчә, әлеге төр кибетләр законлаштырылган разврат, ягъни ятсызлык булып тора. Һәм бик борчыла, чөнки чиркәүдән, РПЦдан мондый кибетләрне ачыр алдыннан киңәш сорамыйлар икән, фикерләшмиләр икән. Фикерләшсәләр, алар мондый кибетләрне ачырга ярамаганлыгы турында әйтерләр иде. Һәм Аллага шөкер, чиркәүдән, мәчеттән һәм тагы башка урыннардан, башка дин вәкилләреннән фикер сорамыйлар бу мәсьәләдә. Без вроде бы светский дәүләттә яшибез, һәм
в идеале мындай дәүләттә чиркәү һәм мәчетнең Россия очрагында чиркәү һәм мәчетнең тәсире минималь булырга тиеш. Әле мин бөтенләй аңламыйм конституциядә Ходайның атамасы беркетелүе, шул исәптән оскорбление чувств верующих дигән шундый сүз тизмә булуы бөтенләй сәер кебек светский дәүләттә. Ә монда инде хәзер кешенең шәхси тормышына да тыкшына башласалар, бу бөтенләй инде за гранью дигән сүз. Бу темага кирип киткәч, сезнең фикерне дә сорыйсы килә. Менә бу минем яраткан, бәхәсләшергә яраткан тема инде оскорбление чувств верующих. Шундый закон булуы сезнеңчә үз-үзен никадәр аклый, ул булырга хаклымы андый закон, һәм булырга хаклы булса, ул үз эченә нәрсәләрне алырга тиеш, һәм мондый закон бузу өчен нинди җәза булырга тиеш? Сезнең фикерегезне беләсе килә. Сез үз фикерегезне яза торган арада, мин үземнекен әйтәм, ул шундый кискен, минемчә мондый закон светский дәүләттә бөтенләй булырга тиеш түгел, һәм менә ул соңгы вакытта күп очрый башлады бит инде шундый хәбәрләр. Анда мәсәлән бер кыз шәрәкиле ширкәү фонында төшкән, мәчет фонында төшкән, һәм аны җаваплылыкка тарталар дип. Монда билгеле инде беркем дә христиан диндә кешеләрендә, мөселман диндә кешеләрендә үпкәләтү максатын куймый үз алдына. Бу закон менә шул оскорбление чувств верующих бик сыгылмалы, бик шундый кайсы якка бурсаң шул якка бурыла торган әйбер, һәм менә провокация яратучы кешеләр, хайп артыннан куучы кешеләр менә бу законны бик оста кулланалар. Чөнки алар шушы тема тирәсендә никадәр ешрак күренеп алалар, аларның исемнәре никадәр ешрак яңгырый, димәк аларның популярлыгы арта дигән сүз, димәк алар турында күбрәк сөйлиләр дигән сүз. Әлбәттә аларга җәза каралган, тик ул җәза никадәрдер инде, ансын белмим, төгәл әйтә алмыйм, һәм ни дәрәҗәдә тормышка ашырыла торгандыр. Кыскасы, бу чип-чиста провокация һәм бу очракта христианнарны, мөселманнарны кимсетү, түбәнсетү максаты куелмый. Бары тик менә шушы закон ярдәмендә, шушы закон корал буларак кулланыла, хайп өчен, үзеңнең популярлыгыңны арттыру өчен дип уйлыйм. Сез нәрсә уйлыйсыз бу турыда? Яңадан инде белмим ничәнче кат QR кодлар темасына кайтырга туры килә инде, ниндидер хәлләр булып торгач, аны сөйләмичә калып булмый бит инде. Кыскасы, Ураган сарай кафесында ашауны һәм эчемлекләрне үзең белән алган очракта да QR код таләп итә башлаганнар. Кафе бу турыда үзенең Инстаграмында язып чыккан һәм алар моны в связи с ужесточением правил дип аңлатканнар инде. Бу бик сәер. Нәрсәсе сәер инде, бер яктан без ияләштек кебек инде, теге кафеда сорыйлар, монсында сорамыйлар, монсында җитдирәк, тегесендә җитди түгел дип. Тик шулай да мин хәзер конкрет кафе атамаларын билгеләп сөйләшмим, чөнки һәм юридик затлар, һәм физик затлар без барыбыз да бер кыен хәлдә хәзер, шуңа күрә стукачество белән шөгыльләнәсе килми. Тик үземнең күзәтүләрем белән генә бүлешәм. Менә сезнең дә аңа игътибар иткәнегез бардыр. Мәсәлән, кайсы берәр кафега керәсез, сезнең анда керешкә битлек киюгезне сорыйлар, QR кодны сорыйлар, андагы исем фамилиягыз дөресме, шуны тикшерәләр, паспортыгызны ачып карыйлар, кыскасы барысы да бик җитди һәм төгәл башкарыла. Ә кайсы бер кафеларда син кирдең, күрсәтсәң карыйлар кодыңны, күрсәтмәсәң сорап тормыйлар, кыскасы ничектер җиңел карыйлар. Мин моны начар да яхшы дип әйтмим, күзәтүләрем белән генә бүлешәм, икенче катны төгәлләштерәм. Һәм минем шундый шик барлыкка килә, бәлки ул шик түгелдер. 90-нчы елларда яшәмәгән кеше, хәзер 90-нчы елларны искә төшерәчәк, бу теге крышеваниягә охшап тора бераз. Ни өчен кайсы бер кафеларда бик йомшак карыйлар бу постановленияларга, ә кайсы бер кафеларда котлары очып тора, полиция кермәгәй, Роспотребнадзор кермәгәй, тикшереп чыкмагайлары дип. Әйе, бу булайрак происходит, русча әйтеп әйтсәк. Бер кафены крышевать итәләр мисал өчен, һәм шуңа күрә анда теге бик җиңел карыйлар, бары полиция керми, бары тикшерми безне дигәндәй, икенче кафеда крышевать итүчеләр юк. Бәлки үзләре аның белән шөгыльләнергә теләмибез дип тапканнардыр. Һәм шуңа күрә аларны бөтен мөмкинлек чыккан саен тикшерергә һәм күзәтергә торалар. Бу минем шундый фантазияларым гынадыр инде бәлки, тик ничәптер мин моңа бик нык ышанам бу әйбергә. Башкача мин моны аңлата алмыйм. Һәм әлбәттә инде аңлашыла, берәр кафе без сезне QR кодлардан башка кертмибез дип яза икән, анда инде минем яраткан антиваксерларым
жыйыла башлый. Антиваксерлар дегенде мен вакцинага каршы булган кишилерни генә атамыйм, ә менә агрессив рәвештә каршы булып, ниндидер кот-кот оратып йөрүчеләрне атыйм. Бүтән кермибез ул сезнең харчевнягызга, ул сезнең Тошниловканы хәзер әйләнеп узачакбыз тегесе монсы дип язалар. Ничектер минем иманым камил, менә шулай яза торган кешеләр, алар бу Ураган сарай исемле кафе турында гомумән шушы хәбәрләрдә генә ишеткәннәр. Алар мин бик яратам инде ярлыклар эләргә кешеләргә Instagram битләренә карап. Аларны кереп карасаң, алар кафеларга йөреп, кахва өчен 200 сум тотарга әзер кешеләргә охшамаганнар кыскасы. Ну үзләренең эш тиенгә дә ярамаган фикерләрен обязательно кереп калдырырга кирәк. Сезнең ул Тошниловкагызга бүтән аягыбызны да атлам йөзбәбәбә дип. Вот. Мин ничектер мондый уңайлы позада утыргач иркенрәк һәм нирәк сөйләп башладым ахрысы. Куркмыйчарак дип әйтимез соң инде. Бу QR кодлар темасына кереп киткәч, мин инде үземнең бик шундый юка боз өстендә йөргәнемне чамалыйм, тик шулай да куркып кына булса да сезнең фикерегезне сорыйсы килә. Кафеларга йөрми тормыйсыздыр инде, керәсездер. Игътибар иткәнегез бармы бу әйбергә, төрле кафеда, төрле мөнәсәбәткә һәм моның нәрсә белән аңлатыла дип уйлыйсыз? Минем белән килешәсезме, әллә юкмы? Кыскасы үзегезнең фикерләрегезне языгыз. Хәзер чыгарылыш ахырында миннән бер вакыйга сезнең аны тыңлыйсыгыз киләме икән, юкмы икән, әмма минем сөйлис килә. Бер көнне мин карабыдай пешермәкче идем, Бельгия кәбестәсе белән. Шулай котырган кәбестәм бар иде минем, әмма минем карабыдай ярмасына тураганнар җыелган булып чыкты, шуңа күрә минем бөтен карабыдай янындагы бөтен ярмаларны чыгарып ташларга туры килде. Әмма минем бер шундый пачка ачылмаган дүге бар иде. Мин шул дүгене шундый вегетарианский плов кебек килеп чыкты. Мин соя соусы белән, Бельгия кәбестәсе белән тууладым, ойладым, ашыйсы килмәйди, мин нәрсә пешергәнне дә белмим инде. Әмма мин пешереп бетергәндәрәк кенә исемә төште, минем фатирда бит вытяжка юк. Һәм мин залга чыксам, анда бөтен дөньяга таралган шул кыздырган суган һәм сарымсак исе күзләрне әчеттереп, яндырып керә. Мин ул пловны нишәтергә белмәгәч инде духовкага тыгып куйдым, бөтен тәрәзәләрне, бөтен ишекләрне ачтым. Еларга җитеп йокладым инде мин, күзләрем әчетеп ул плов исеннән һәм үз-үземә ант иттем, бүтән фатирда мин бүтән бер кайчан да бер нәрсә дә кыздырмаячакмын, аеруча суган һәм сарымсак дип. Һәм мораль сей басни, фатир снимать итәргә уйласагыз яки сатып алырга уйласагыз, анда вытяжка бармы, юкмы, зинһар өчен карагыз. Чөнки аннан соң ул кыздырган суган исе бүтән фатирга таралачак, бүтән киемнәрегезгә сеңәчәк. Аннан соң сез кыскасы игътибар итегез, яме, менә беренче әйбер кергәч тә вытяжка бармы, кухняда юкмы, шуңа карагыз. Рәхмәт. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.